Так, Илдар манагына траярам, ха мен тиз генә Москвага билетлар алам да. Килеп җитәм. Нәрсәләр? Гашык булдың? Әйтине белән нәрсә куркып торма. Син бит тегендә 3 мужикны бәреп чыктың бер тимерең белән. Монда кыздан куркып торасың. Сен мине синең Айдар, син мине ашыйсың, минем белән җыйсыңмы, мороженое ашыйсыңмы? Не? Ой. Тиз әйттем, ашыктым. Минем белән җыйсыңмы? Мен синең белән йөрмим. Мин Сабантуйга әтәшингән идем. Ул качты. Әтәшне тапсам, минем белән җыйсыңмы? Безгә белән инде Сабантуйга барырга кирәк, срочно гына иттереп. Сайтыш кирәк миңа хәзер.